Армысыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Игілік үзәге социаль франшизасы Әлмәткә кадәр барып җитте. Оештыручылар фикеренчә, үзәк волонтерлар сафларына кушылырга теләүчеләрне берләштерәчәк. Әлмәт һәм Татарстанның башка шәһәрләреннән 200 кеше Чечня Республикасында булып кайтты. Анда беренче тапкыр Сабан туй узды. Ул ике арадагы дуслыкны ныгытучы чара булып тора. Әлмәттә махсус комиссия вакытлыча яшеренү урыннарын тикшерүне дәвам итә. Узган атнада 70 объект карап чыгылган. Шәһәрдә барлыгы 118 шундый бина бар. Игілік үзәге социаль франшизасы Әлмәткә кадәр барып җитте. Оештыручылар фикеренчә, үзәк волонтерлар сафларына кушылырга теләүчеләрне берләштерәчәк. Хәзер төбәктә шундый 9 майданчык бар. Һәм быел республика хөкүмәте Татарстанның төрле районнарында тагын 5 майданчык ачарга планлаштыра. Биредә 4 юнәлештәге шәһәр волонтерларын, активистларны, хәйрия фондларын һәм меценатларны көтәләр. Которые будут встречаться здесь, мы будем создавать. Алар монда очрашачаклар, проектлар төзиячәкләр, аларны бергә гамәлгә ашырачаклар һәм шулай грантларга гаризалар бирәчәкләр. Бу эш белән Игілік үзәге шөгыльләнәчәк. Игілік үзәге Ленин урамындагы 47-нче йортта Ватник яшүсмерләр клубы базасында урнашкан. Хәзер монда волонтерлар гына түгел, штатлы хезмәткәрләр дә кирәк. Тулырак экранда күрсәтелгән номер буенча белешә аласыз. Әлмәт һәм Татарстанның башка шәһәрләреннән 200 кеше Чечняда булып кайтты. Анда беренче тапкыр Сабан туй узды. Ул ике арадагы дуслыкны ныгытучы чара булып тора. Бәйрәм Грозныйның үзәк майданында үтте. Анда барлыгы 10 меңнән артык кеше катнашты. Әлмәт 200 кешедән торган делегация җыйды. Араларында мәдәният хезмәткәрләре, этнографлар, туган якны өйрәнүчеләр, волонтерлар, актив җәмәгатьчеләр һәм артистлар. Бәйрәм программасы стандарт, халык уеннары, чүлмәк вату, кашык кабып, капчык киеп һәм көянтә чиләкләр белән йөгерүләр, бүрәнә кисү һәм көрәш. Шулай стильләштерелгән йортлар белән майданчыклар да бар. 6 июльдә Коломенская музей туйлыгында традицион Мәскәү Сабан туйы узачак. Әлмәттә махсус комиссия вакытлыча яшеренү урыннарын тикшерүне дәвам итә. Узган атнада 70 объект каралган. Шәһәрдә барлыгы 118 шундый бина бар. Тикшерү барышында яшеренү урыннарының торышы бәяләнде. Күбесенең төп проблемасы подвалларны су басу. Мондай адреслар Әлмәт водоканалга тапшырылган, эшне дәвам итәргә вәгъдә иткәннәр. Күп фатирлы йортларның подвалында су басулар ачыкланган. Моның сәбәбе канализация кыйларының тыгылуы. Исегезгә төшерәбез, нәкъ бер атна элек район башлыгы хезмәтләргә вакытлыча яшеренү урыннарын тикшерергә кушты. Әлмәттә яңа иҗтимагый киңлек барлыкка килде. Бу ачык остаханәләр. Алар шулай алтын алмалар турында әкиятләр проектының яңа арт-объекты да булып торалар. Рәсми рәвештә ул узган елның көзендә тәмамланды. Әмма оештыручылар стрит-артны үстерү институты һәм Татнефть компаниясы озакка хушлашырга теләмәделәр. Һәм очрашу өчен сәбәп таптылар. Открытие открытых мастерских. Это еще один проект компании «Татнефть», который направлен на развитие нашей культурной среды. Яңа арт-объект һәм бер үк вакытта иҗтимагый киңлек ачылуы турында беренче тапкыр проектның узган сезонында белделәр. Шул вакыттан бирле бинаның фасады үзгәрә, әмма концепция элеккечә кала. Һәр ай сайын Әлмәткә бөтен Россиядан рәссамнар киләчәк, сәнгать остаханәләре теләгән һәркем өчен ачык. Быел танылган заманча рәссамнардан иҗади лабораториялар, сәнгать турында лекциялар, кино очрашулары, мастер-класслар, күргәзмәләр, татар сөйләм клубы һәм паблик арт буенча экскурсиялар оештырылачак. То, что приезжают художники со всего мира. Бөтен дөньядан рәссамнарның килүе иң беренче чиратта безнең осталар өчен дә мөмкинлек. Беренчедән тәҗрибә туплау, халыкара дәрәҗәдәге осталарның ничек эшләвен күрү, нәтиҗәдә үсеш алу һәм үзеңне табу. Кичә Әлмәт балалар йортында чыгарылыш кичәсе узды. Иң күп балалы гаилә үзенең чыгарылыш сыйныф укучылары белән хушлашты. Бу вакыйга мәктәпне тамамлаучылар өчен генә түгел, ә бөтен коллектив өчен дә истәлекле көн. Балалар йортында тәрбияләнүчеләр дулкынланып җыр башкаралар. Аринага 15 яшь. Ул Түбән Камага экология факультетына укырга керергә җыена. Ниндидер хатирәләр искә төшә, килеп йөриячәкбез, җыелачакбыз.
Ангелина Әлмәт сәүдә икътисад техникумына укырга керергә хыяллана һәм шулай ук визажист курсларында тәмамларга тели. Знаете, как я счастлива, вы бы знали. Сез беләсезме, мин шундый бәхетле, дулкынлану хисе дә бар, чөнки микрофон тотып җырлыйсым бар. Гомумән, мин бик шат, җилкәмнән таш төшкән кебек. Урта гомуми белем турындагы аттестатны 3 егет һәм 5 кыз алачак. Алар уку йортын сайлаганнар инде. Кемдер әзерлек үзәгендә курслар узган һәм шул ук юнәлештә дәвам итәргә җыена. Балалар йорты директоры Нурзия Галявиева күп еллар дәвамында тәрбияләнүчеләрнең туган оясыннан очып китүләрен күзәтә һәм горурлык хисе белән аларны мөстәкыйль тормышка җибәрә. Мәктәпне тамамлагач, балалар ялгыз калмый, остазлык программасы бар. Анда 23 яшькә кадәр аларга катлаулы ситуацияләрдә һәм адаптациядә ярдәм итәләр. Смотри, вот это ты, смотри, вот это я, а вместе это мы, а вместе мы семья. Знаете, покуда крутится земля, на свете главным чудом будет дружная семья. Махсус хәрби операция зонасындагыларга ярдәм итүче Әлмәт волонтерларын бүләкләделәр. Хәзер районда хәрбиләр өчен азык-төлек, кием җыючы, саклагыч челтәрләр үрүче һәм экипировка элементларын тегүче 10дән артык оешма эшли. Бүгенге көндә алгы сызыкка җибәрелгән посылкалар тонналап исәпләнә. 2 елга якын вакыт эчендә тегү батальоны волонтерлары хәрбиләргә махсус хәрби операция зонасына меңләгән әйберләр җибәрә. Әлмәт советының чираттагы сессиясында хәрбиләргә һәм аларның ата-аналарына ярдәм итүчеләрне бүләкләделәр. Демидова Светлана Геннадьевна, организатор Альметьевского клуба. Роспотребнадзор кичә Татарстанның су куены өчен куркыныч булган 8 пляжын атады. Алар арасында Әлмәт тә бар. Су пробалары микробиологик күрсәткечләр буенча таләпләргә туры килми. Ә җаваплыларга тыю аншлагларын урнаштырырга куштылар. Әлмәттән тыш Казанның Түбән Заречье пляжында, Ярчаллы, Минзәлә, Тәтеш шәһәр пляжларында, Карабаштагы аквапарк пляжында һәм Мөслим яр буенда да су пробалары нормага туры килми. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.